Ничек сез хәзер беләсез, шушы бәрәкәтле айга бер ничә көн генә калды. Аннан соң бу ай кергәч, аннан бик күп бөтен тармакларга да хәерлекләр ачыла. Яни шушы ай кергәч, күп хәерлекләргә юллар ачыла. Һәм бик тә күп хәерлекләр китерә торган фазилатлы эшләр ачыла. Һәм бер туктаусыз бәрәкәтле көннәр башлана. Бәрәкәтле хәерләр ачыла. Шунда да бәрәкәтле. Нәрсә ул бәрәкәтлек? Нәрсә ул бәрәкәт? Күп хәерлек. Бәрәкәт ул күп хәерлек. Әз гамәл булса да, әз әйбер булса да, ләкин ана шугалы күп хәерлек чыга. Бәрәкәт дип атала. Шуннап та менә Рамазан ае ул бер ай. Шәбит бер ай. Ошо бер ай эчендә кеше үзенә җәннәт хасил итә ала. Үзен җәһәннәмнән коткара ала. Яни ул еллар буе яшәп тә мондый хәерлеккә ирешә алмый. Шуңа тагы бер күрсәтмә, бер төн бар, Кадр кичәсе. Кемдә кем шул Кадр кичәсенә эләгә икән, хайр мин альфи шәһр дип алып әйтә. 1000 айдан да хәерле. 1000 ай ул күпме? Ел 80 ел, менә 82-83 ел. Менә бер төннең аннан да яхшырак. Бәрәкәтме юкмы? Бик зур бәрәкәт. Бәләкәй бер төн, ничә сәгать аны, ничә сәгать бит ул? Ничә генә сәгать? Аның әҗр савабы, хәерлеге 80 елдан да артык аның хәерлеге. Әйтә шейх, фашахру Рамадан кад акбал. Һәм Рамазан ае менә инде килде менә. Ва икбалуху ладай муслимин лаху шаъну азим. Һәм мусламаннарда ошо Рамазан аен кабул итү бу бик зур әйбер, бик зур әйбер. Аңа җавап итеп карау кирәк. Аңа зур әйбер итеп карау кирәк. Ва вакун кабирун фи нуфусихим. Һәм мусламаннарның йөрәкләрендә бу зур вакыйга. Ләннәһум яташаввафуна маҗиъаху. Чөнки мусламаннар Рамазан аена ашкыналар. Аның килүен көтеп алалар. Ва таталлауна иля кудумихи. Ашкынып көтеп торалар аның килүен. Ва табашаруна инда дунувихи. Һәм Рамазан аена якынлашканда алар шатланалар һәм бер-берсен шатландыралар. Әйтәләр, менә Рамазан аена 2 атна калды, менә Рамазан аена 1 атна калды. Менә иртәгә берсенкә Рамазан ае. Шатландыралармы? Шатландыра, хәтта йөрәкләр ничектер җанланып китә. Менә ышам дип кенә тора, шулай бит. Ва яфрахун бихи. Һәм шатланалар Рамазан аена, аның килүенә. Иза дахала фархан азиман лима я'ламунаху عن هذا الموسم العظيم المبارك من الخيرات العظيمة. Шайтырып шушы бәрәкәтле зур айның зур хәерле эшләрен белгәч, мусламаннар беләләр бит инде, аларның йөрәкләренә шатлык керә. Менә шушы хәерлекләргә ирешәсебез килә, ирешсәк иде дип өметләнәләр, шулай бит. Һәм ирешкәч, тагы инде зур шатлык белән шатланалар. والخصائص الجليلة التي تميز بها هذا الشهر ويختص بها من بين سائر الشهور. Шайтыр мусламаннар бу айның айрым хас сыйфатларын белгәч, башка айлардан нинди фазилатлары белән, хәйрлекләре белән аерылгачны белгәч, әлбәттә ул айның килүен алар бик телиләр, ашкыналар һәм ул айга ирешкәч бик каты шатланалар. ومن أكرمه الله وفسغ في أجله. Һәм агар да Аллаһ Тәгалә берсенә шуны ниъмат бирсә, шундый ниъмат белән ниъматландырса, ул бу айга керә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әҗәлен үзми, шу айга кирергә мөмкинчелек бирә. Зур ниъмат. Үзебезнең үлемне без үзебез билгеләмибез бит. Хәтта син бик каты теләсәң дә Рамазан аена керәм дип, керәсем килә дип билгеләп куйсаң да, планнар ясап куйсаң да, ләкин бит соңгы сүз Аллаһ Тәгаләдән. Ничек тели, агар Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән, бу Аллаһның рәхмәте белән сине Рамазан кертте икән, бу сиңа карата зур ниъмат. Бу ниъматны инде куллан син. Зур фурсат бу. ومد في عمره ليصل ويبلغ هذا الشهر الكريم فهذا منة عظيمة على العبد ليشارك أهل الإسلام في قطف جنى هذا الموسم العظيم. Шайтырып, агар да Аллаһ Тәгалә аны гомерен узайта икән, хәтта шушы күп хәерлеккә ирешә торган айга ирешә икән, барып җитә икән, белеп торсын, бу бит зур ниъмат. Бу зур Аллаһтан булган зур ниъмат. Хәтта
башка мөселманнар белән бергә шушы зур айдан, зур нимәттән күп файдалар алу өченгә. Күп файдалар. Яни мөселманнар бит шушы айда тарайх намазда укыйлар. Алар мәҗлесләрдә авыз ачтыралар. Алар ураза тоталар. Алар Коръән укыйлар. Алар күп дуга кылар бер-берсенә. Менә мөселманнар белән бергә шуттырып гыйбадәт кылырга дип Аллаһ Тәгаләнең тормышын озынайта. Һәм бу зур нимәт түгелме? Әлбәттә, уйлаган кешегә, белгән кешегә, фикерләгән кешегә әлбәттә монда зур нимәткә ирешү була шушы инде.